Исәнмесез турудан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Казан Сабан туенда 200 меңгә якын кеше күңел ача. Милли бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре Айгөл Бәдретдинова репортажында. Чират юк, сыйфат яхшырган, рәхәтләнеп куенып та була. Бу эмоции каждый раз. Илкүләм проектлар хастаханәләрдә хезмәт күрсәтүне ничек үзгәртәчәген Фәрүзә Мәҗитова күрде. Татарстан тәҗрибәсен башка төбәкләргә. Некоторые есть вещи, которые я увидел, которых нет даже в Москве. Федераль белгечләр Татарстандагы уңайлы мөхит пространствосы, парк скверларны ничек бәялый? Айза Шаймарданов. Dünyanın en güçlü güreşçileri. Россия инди уңышлары белән шатландыра. Мингәр Сабан туеннан Руслан Сыдҗанов. Тюринги эшмәкәрләренә Татарстанга юл ачык. Бу хакта бүген республика президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан Тюринги эшлекле форумында белдерде. Ике төбәк хезмәттәшлекне үстерү, үзара товар әйләнеше күләмен арттыру, IT машина төзелеш өлкәләрендә элемтәләрне ныгыту турында сөйләште. Рөстәм Миңнеханов алманнарның нинди тәҗрибәләре белән кызыксына. Тулырак алдагы материалда. Бу төзелеш мәйданында инженерлар һәм программа уйлап табучылар бергәләп эшли алам, чөнки ул виртуаль. Баухаус университетының визуализация һәм виртуаль чынбарлык лабораториясендә Рөстәм Миңнехановка шундый проектны тәкъдим иттеләр. Я думаю, что вот для строителей, для медицины это очень будет востребовано. Университетта Татарстан делегациясенә IT белгечләр уйлап тапкан акыллы датчиклар, төзелештә ясалма интеллектны куллану кебек югары технология проектларында тәкъдим иттеләр. Сәфәрен дәвам итеп президент Тюрингия премьер-министры Бодыр Амелов белән очрашты. Рөстәм Миңнеханов сүзләренә караганда, Татарстан белән Германия арасында товар әйләнеше 110 миллиард сумнан артып китә. В этих процессах участвуют крупные компании нашей республики, взаимные поставки. Растет импорт, конечно, то и с германской стороны тоже крупные компании. Наша задача вовлечь в эти процессы малый и средний бизнес. Татарстан Тюринги эшлекле форумында исә сүз хезмәттәшлек турында барды. IT, машина төзелеше, энергетика, сәнәгать тармакларында элемтәләрне ныгыту хакында сөйләштеләр. Татарстан Россиянең әйдә баручы төбәкләренең берсе, сездә инновацион технологиялар, электрон хезмәт күрсәтү үсә. Без дә бу тармакта эшлибез, сездән үрнәк алырлык әйберләребез бар. Үз тәҗрибәбез белән дә бүлешергә әзербез. Бүген республикада Германиянең алдынгы компанияләре эшли. КАМАЗ белән Daimler бергәләп йөк машиналарының яңа моделен чыгарырга җыена. Форумнан соң тагын шундый эш килешү төзелде. Якын киләчәктә Германиядә Татарстан вәкиллеге ачылырга тиеш. Татарстан делегациясе шулай ук Германияның Эрфурт шәһәрендә дә булды. Биредә алар балалар медиа үзәге һәм мәгариф үзәге белән танышты. Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Кичәге көн Татарстан һәм аның җитәкчелеге өчен Төркмәнстан шигаре астында узды. Безгә бу илнең президенты Гурбангулы Бердимөхәммәдов җитәкчелегендәге зур делегация килде. Әлеге эшлекле сәфәр вакытында ике арадагы хезмәттәшлекне арттыру юлларын барладылар. Казанда Төркмәнстан консуллыгы ачылырга мөмкин, авиарейслар санын арттыру да күздә тотыла. Түркменстаннан койнар сәлам тапшыра Гурбангулы Бердимөхәммәдов Татарстанда да кунакларны үзләрендәге кебек исселек каршы алды. Модуль поставил, и все, он уже как санитар. Аэропортта ук зур күргәзмә. Монда республиканың әйдәп баручы предприятиеләре, КАМАЗ, суднолар төзү, вертолет заводында җитештерелгән продукция. Инде Казан Кремлендә зур очрашу. Бу вакыйганы яктыртырга Түркменстаннан килгән фотожурналист, телеоператорлар бер төсле киемнәрдән, түбәтәйләрдән ике арада уртаклык күп булуны президентлар да ассызыклый. Түркменстан бездән 2000 КАМАЗ сатып алырга әзер. Моннан тыш аларга туристлар өчен суднолар һәм авыл хуҗалыгы самолетлары кирәк. Сегодня в Татарстане очень много делается по вопросам инноваций. Татарстанда инновацияләрне кулланышка кертү буенча бик күп эш башкарыла. Фәнни уңышлар белән дан тотасыз һәм алар тормышка да ашырыла. Шунысы мөһим. Без дә бу юнәлештә нәтиҗәләр көтеп калабыз. Кремльдә 6 килешү имзаланды. Ике арадагы хезмәттәшлекне Татнефть, Иннополис һәм вузлар ныгытачак. Һәр имзаланган килешүдән соң баш ияләр. Бу алар да кабул ителгән гадәт буенча.
Рөстәм Миңнеханов Казанда Түркменстанның консуллыгын ачарга тәкъдим итте. Гурбангулы Бердимөхәмәдов исә Казан белән Ашхабад арасындагы авиарейсларны атнага 3-кә җиткерү кирәклеген әйтә. Искренне благодарны вам, вашей делегации, которая представляет и членов правительства, и самый свет культуры Туркменистана. И мы заверяем, что с нашей стороны мы тоже активизируем нашу работу. Хәзер Татарстан белән Түркменстан арасындагы сәүдә әйләнеше $24 миллион. Яңа килешүләр бу санның артуына ишарәли. Гөлнәс Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Шулай туры килде ки, Гурбангулы Бердимөхәмәдов Сабан туенда да кунак булды, тик шүлмәк атып тормады, катыктан тәңкә эзләмәде. Аның каравы Татарстанда яшәүче халыкларның ничек бергә бәйрәм итүен күреп китте. Быел Сабан туе бер юлы 4 мәйданда үткәрелә, аларда 200 меңгә якын кеше күңел ача. Мизгелләр безнең репортажда. Җыр, бию, татар фольклоры һәм мавыктыргыч ярышлар нинди Сабан туе кунакларсыз үтсен. Казанлылар быел мәйданга агыла гына. Туристлар күп. Беренче тапкыр Түркменстан президенты җитәкчелегендәге делегация да бар. Кайынлыкта бәйрәм чатырлары чакрымнарга сузылганны да, балчыктан табак савыт ясауда, кукмара итекләре дә, сирәк очрый торган самоварлар да. Булары кукмарадан, бассейнлы, балыклы йортлар, лаешылар әзерләгән бүләк. Ис китеп безнең подворьега керәләр дә, ой, шап самовар диләр инде. Көтеп торалар, шәй әзер булган, көтеп торалар. Арча районы игенче агрофирмасы. Бәйрәм түрендә игенчеләребез, хезмәт алдынгылары, алар бөтен республикадан чакырылган төп мәйданда язгы кыр эшләрен, Сабан бәйрәмен чагылдырган мизгелләр. Борынгы бәйрәм ылы һәм тирән мәгънәгә ия. Ул халкыбызның хезмәт сөючелендәге кунакчан булуын, игенче хезмәтенә шиксез хөрмәтен чагылдыра. Шуңа дәлил буларак федераль агентлык җитәкчесе дә татар телендә сөйли башлады. Пусть Сабан туй несет в каждый дом любовь, радость, благополучие. Бехетле, балыгыз. Зур рахмәт. Кунакларга ихтирам йөзеннән Түркменстан көйләре, милли тирмәләре, хәтта көрәшчеләре дә. Түркменстан кунаклары үзләрен Казанда өйдәге сыман хис итте. Мне очень понравился гостеприимный народ, все улыбаются друг другу. Хорошо, что мы на одном языке разговариваем. Şeyler içirdiler, çakırıp, темникейләр белән, чәк-чәкләр белән. Много народу, непривычно. В Москве, когда события есть, только, наверное, кто увлекается, а тут прям все. Курай моңнары, баян тавышлары һәм тыпыр-тыпыр биюләр. Казанның Акыш күлендә кунакларны әнә шулай каршылыйлар. Милли бәйрәмебезгә 10 мең кеше җыелган. Беренче тапкыр без монда. Безгә бик ошады. Татар халкына хас кунакчыллык, юмартлык һәм хезмәт сөючәнлеккә монда тагын бер кат инанасың. Казан Оргсинтез мәйданында да халык гөж килә. Кеше һөнәрләр остаханәсендә менә шулай үзенчәлекле һәм бик күңелле итеп коктейль ясарга өйрәттеләр. Менә монда балалар өчен чүп-чын химия лабораториясе эшли. Казан Оргсинтез милли бәйрәмнән бер кайчан да читтә калмый. Каждый год праздник проводится. Бәйрәм ел сайын узган кебек, без дә Сабан туйда ел сайын катнашабыз. Бу бик мөһим. Халык бәйрәмне ел буе сагынып көтеп ала, шатланып киләләр, ял итәләр, күңел ачалар. Әле тагын өйрәтәләр дә, әйтик, Акыш күлендә быел беренче тапкыр World Skills мәйданы эшләде. Монда кунаклар агач эше, чәч тараш, флорист һөнәрләренең асылына төшенделәр. Үз мәшгульләр дә хезмәтләрен тәкъдим итте. Акыш күлендәге Сабан туе җырларда җырланганча хезмәт туе төсмерен алды. Без чак-чака. Какой Сабан туй? 5 еллык тәләфестән соң Сабан туй бәйрәме быел дәрвишләр бистәсенә әйләнеп кайтты. Театральләштерелгән тамаша, балалар өчен аерым мәйданчык, тере җәнлекләр белән утарлар. Күренеп торды, җирле халык бу бәйрәмне түземсезләнеп көтте. Кунакка килгән премьер-министрны да биеттеләр хәтта. Иске яңа урында инфраструктура әзерләнгән, мәйданга хәдәр асфальт җәелгән, яңа сәхнә урнаштырылган, агачтан утыргычлар, коймалар. Бүтән җир шундый тәртиптә, бүтән җир матур, скамейкалар җайлы, кешеләр өчен, халык өчен бик яхшы условиялар ясалган дип әйтәсем килә инде. Рәхмәт бик зур оештыручыларга. Әмнә Булгар радиосы мәйданчыгында артистлар халыкны шулай бәйтә. Иң популяр җырлар һәм яраткан башкаручылар дәрвишләр бистәсендә яшәүчеләргә чын бүләк. Булгар радиосын иртәдән кискә кадәр карыйм, тыңлыйм, рәхмәт дәүсен. Кайгымны уртаклаша. Рәхмәт сезгә, рәхмәт Татарстаныма. Җырчы Салават та монда якында гына торам ди, көрәш карарга килгән. Иң күп көрәшкән халык
Тормышта да, Сабантуйда да татар. Göre biz көрәшергә тиешбез. Бу безнең инстинкт. Башкачаның юлы юк. Күңел ачулар кичкә кадәр дәвам итте. Мәдәни чараларда быел 200 меңгә якын кеше катнашты. Айгөл Бәдретдинова, Яңа Гасыр каналы. Көннең башка яңалыкларына күчәбез. Бүген Әлмәт районының яңа башлыгы исеме билгеле булды. Хәзер бу вазифаны Тимур Нигъманов башкарачак. Бүген Рөстәм Миңнеханов аны үз карары белән эшмәкәрлек буенча вәкаләтле вәкил эшеннән азат итте. Бүген Әлмәттә район советы сессиясе үтте. Монда Дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Яңа җитәкче кандидатурасын депутатлар хуплап чыкты. Бүгеннән Тимур Нигъманов Әлмәт районы башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын башкара. Аның эш тәҗрибәсе бар. 6 ел Чүпрәле районы башлыгы булды. Әлмәт үсеш белән яши, монда нефтчеләр белән уртак фикердә булып, бер эшне ике кул белән бер эш иттереп тотып, нефтчеләр белән эшләсәләр, монда күп кенә алда тора торган бурычларны нәтиҗәле эшләп була. Фәрит Мөхәммәтшин элеккеге район башлыгы Айрат Хәйруллинның эшендә югары бәяләде. Яңа элемтә министры өчен рәхмәт диде. 4 ел эчендә Айрат Хәйруллин зур тәҗрибә узды, күләмле проектларын тормышка ашырды. Хәзер шушы юнәлештә Тимур Нигъмановка да эшләргә туры киләчәк. На самом деле очень много есть проектов и задач. Биредә бик күп проектлар башланган. Хәзер аларны вакытында эшләп бетерәсе, әлбәттә районның үсешендә яңа баскычлар булыр дип өметләнәбез. Җимерелгән түбәләр, төбе тамыры белән йолкып алынган агачлар, синоптикларның фаразы рас килде. Татарстанның кайбер районнарыннан бүген давыл узды. Бу күренешләрне социаль челтәргә куйганнар. Әлмәттә агачлар авыл юлларны каплаган, шунда торучы машиналар өстенә төшкән. Чүпрәледә дә зыян күрүчеләр бар, анда 2 йорт белән сарайның түбәләре кубарылган. Лениногорскиның Урмышлы авылы мәктәбендә түбәсез калган. Синоптиклар төнләдә урыны белән көчле яңгыр яшен вәгъдә итә. Иртәгә һава температурасы 25 градустан артмаячак. Хастаханәләрдә хезмәт күрсәтүнең сыйфатыннан халык канәгатьме, социаль объектлар төзүне кайсы оешмаларга тапшырырга. Татарстанда илкүләм проектларны тормышка ашыруны Мәскәүдән махсус комиссия тикшерә башлады. Аның составына Бердәм Россия партиясеннән 66 кеше кергән. Төркемнәргә бүленеп, республика районнарына чыгалар. Бу сәфәр нидән башланды? Фәйрүзә Мәҗитова җиткерәчәк. Казанның 21-нче хастаханәсе бу. 3 ел элек махсус стандарт буенча эшли башлаганнар. Хәзер чират юк, кинәт йомыш төшеп килүчеләрне кире бормыйлар. Кизү торучы табиб кабул итә. Төрле белешмәләрне постта бирәләр. Диспансеризация узу вакыты да кыскарган. Диспансеризацияны 1-2 көн эчендә үткәрәбез. Яш авыртуларны күзәтәбез. Хастаханәдә волонтерлар да хезмәт күрсәтә. Монда килүчеләрне Әмирхан каршы ала, ул теләсә нинди сорауга җавап бирә ала. Миннән еш кына врачлар кайда урнашкан һәм аларга ничек барып җитәргә дип сорыйлар. Рәхмәт. Коридорда тонометр тора, теләгән кеше үз кан басымын үлчи ала. Бик чисто, дружелюбно. Нет такого, что много стоишь в очереди. Быстро проходит. Мондагы шартлар белән Мәскәүдән килгән махсус комиссия танышты. Дума депутатлары һәм сенаторлар төбәкләрдә төрле юнәлешләр буенча илкүләм проектларны тормышка ашыруын тикшерә. Шартларга игътибар итәләр. Көндезге стационар, хастахана бассейнында операциядән соң терлекләнүче авырулар өчен күнегүләрне күрделәр. Все принципы, которые заложены. Әлеге хастахана үрнәк илкүләм проектлар буенча без хезмәт күрсәтү тизрәк халыкка җиңел шартлар булдырырга омтылабыз. Монда алар бар. Мы вот на примере Без Татарстанның барлык хастаханәләрендә дә хезмәт күрсәтүне мондагы кебек итеп үзгәртергә җыенабыз. 66 инспектор 7 юнәлеш буенча эшли. Алар илкүләм проектларны башкарганда төбәктәге партия бүлекчәләренә ярдәм итәчәк. Соңрак уңай яки тискәре мисаллар Дмитрий Медведевка юллана. Комиссия һәр төбәктә булачак. Безнең дәүләт сайтында бу эш буенча Бердәм Россиянең махсус төркеме бар. Алар контрольдә тота. Для контроля сроков и качества выполнения работ. Һәр муниципаль берәмлектә һәр проект буенча төркемнән җаваплы кеше билгеләнгән. Бердәм Россия партиясе әгъзалары эш барышын контрольдә тота. Балалар бакчалары, мәктәпләр, сыйфатлы юллар, китапханә, театрлар, балалар онкология хастаханәсе һәм башкалар. Илкүләм проектлар сайтында һәр кеше төзеләчәк биналар белән таныша һәм фотохисап бүлегендә корылмалардагы эш барышын фотога төшереп җибәрә ала. Федераль координаторлар Татарстанда узган бер көн эчендә уңай мисалларга да, проблемаларга да игътибар иткән. По некоторым проектам Кайбер проектлар буенча финансларны артырга кирәк. Әйтик, магистраль инфраструктураны яхшырту буенча комплекслы план кирәк. Барлык субъектларда бер тавыштан моңа акча җитәрлек бүленмәгән диләр. Только общими усилиями всех вместе ветвей и уровней власти каждого субъекта можно реализовать такую масштабную задачу. Илкүләм проектлар 6 елга исәпләнгән. Мондый тикшерүләр соңгысы булмаса әле. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Илкүләм проектлар ничек үтәлә, алардан нинди нәтиҗә көтәсе? Бу хакта бүген Мәскәүдән килгән экспертлар, хөкүмәт вәкилләре безнең зур студиядә дә фикер алыша. Наша республика, наше дело тапшыруы эфирга пәнҗешәмбе 27 июнь көнне кичке 10:10 чыгачак. Бала карау буенча яшәү минимумы күләмендәге пособиене Татарстанда кем алачак? Моның турында Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Татарстан тәҗрибәсе бөтен Россия өчен файдалы була ала. Бу хакта бүген федераль экспертлар Казандагы парклар торышы белән танышкач әйтте. Аларны аеруча Урицкий паркы белән Әмәт урманы кызыксындырды. Соңгысында заманында юл салырга теләгәннәр иде, ләкин халык теләген истә тотып, ял урыны итеп калдырылды. Россиянең күп шәһәрләрендә киресе эшләнә ди Волга клубы белгечләре. Айзар Шаймарданов репортажы. Урицкий паркы халыкның яраткан урыннарының берсе. Аны 2016 елда төзекләндерәләр һәм ул танымаслык булып үзгәрә. Төп үзгәрешләрдән бире дә беренче чиратта күлнең яр буен ныгыталар. Йөгерүчеләр өчен менә шушындый махсус резин җайланма салалар. Монда барысы да яңа утыргычлар, яңа утлар, спорт һәм балалар мәйданчыгы һәм хәтта этләр белән йөрер өчен дә махсус урын каралган. Менә бу иске Урицкий паркы үзгәреш күз алдында. Ут баганаларында күзәтү камералары, өр-яңа яктырту системасы, амфитеатр, күлдә үрдәкләр һәм акчарлаклар. Иң мөһиме, паркны яңартуда халык үзе катнашты. Бу паркта менә именно кичкенә балалар өчен таулар, уйный торган урыннар. Мин үрдәкләр ыштам. Аларны ашатырга ярый. Монда инде яшеллек күп, менә су белән балаларны тарта үзенә. Үзең шәһәрдә торасың, үзең как будто улда йөрисең. Здесь, как вы видите, покрытие, да, все из резинки, это абсолютно безопасно. Урицкий паркын бүген федераль белгечләр дә өйрәнергә килде. Иңелек аның концепциясын карыйлар, халыкның кайфын да күзәтәләр. Он в чем-то очень похож в своих решениях на то, что, например, в Москве реализуется в парке Горького. Бу Мәскәүдәге Горький паркына охшаш. Моның мәдәни коды бар. Бу халык өчен уңайлы урын. Төрле яшьтәге кешеләр үз эшләре белән мәшгуль. Кемдер рәсем ясый, кемдер туп тибә. Бик кызыклы урын. Парклар, бакчалар булдыру хәзер игътибар үзәгендә. Владимир Путинның торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проектында бу мәсьәлә аерым урын алган. Эшче төркемне Рөстәм Миннеханов җитәкли. Шәһәр мөхитен яхшырту буенча бүген аерым да сөйләштеләр. Әлеге үзенчәлекле очрашуга федераль һәм төбәк сәясәт белгечләре, активистлар һәм түрәләр килде. Күп тәкъдимнәр яңгырый. Надо стимулировать создание развитой сети институтов гражданского общества. Гражданлык җәмгыятен үстерү сорала. Җирле халык ышанган, бәйсез абруйлы шәхесләр кирәк. Алар хакимият карар кабул иткәндә дә катнашырга тиеш. Татарстанда халык фикере беренче чиратта диләр. Шуның ачык мисалы Әмәт урманын яңарту кыйссасы. Федераль белгечләр бу урынны аерым өйрәнгән. Этот большой парк, он был сделан на месте планировавшейся дороги. Бу парк урынында юл салынырга тиеш иде. Халык каршы чыккач, башка карар кабул иттеләр. Бу хакимиятның халык сүзен ишетү үрнәге. Бу бөтен Россия өчен файдалы әйбер. Халкыбыз белән, мәдәниятыбыз белән бәйле символлар җитми. Һәйкәлләр булсынмы, татар исемнәре булсынмы. Большое внимание уделило именно мнению горожан. Без халыкның фикеренә игътибар иттек. Алар фикер алышуда катнаша. Хәзер Акчәчәкләр бульвары, Кабан күленең икенче чираты Дәрвишләр бистәсендә зур проектлар алып барабыз. Татарстанда җәмәгать урыннары үсеше программасы инде 2015 елдан дәвам итә. Бу елдан ишек алларын төзекләндерү юнәлешендә эш башланачак. Россиянең башка төбәкләреннән беренчеләрдән булып республика шушы эшкә тотына. Айзар Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Дөньяның иң көчле көрәшчеләре. Россия нинди уңышлары белән шатландыра. Мингәр Сабантуеннан Руслан Студенов. Нәрсә ул Балтай һәм ни өчен мордваларга аю кирәк? Леногорск районында узган үзенчәлекле йоланы Филүзә Хамидуллина да күреп кайтты. Татарстанда 1800-дән артык кеше даими рәвештә газ өчен түләми. Аларның бурычы 10 миллионнан артып китә. Ни өчен вакытында түләргә кирәк? Бүген Газпром Трансгаз Казан җитәкчелеге журналистларга сөйләде. Нәтиҗәләр турында Алия Хайретдинова. У нас есть постановление правительства, если более 3 месяцев отключать можно. Узган ел татарстанлылар 18 миллиард кубометрдан артык зәңгәр ягулык кулланган. Әмма түләү мәсьәләсенә шактый кеше салкын карый. Бүген 1844 абонент газдан изелгән. Аларның бурычы 19 миллион сумга якынлаша. И сегодня таких неплательщиков очень много. Бүген андый түләмәүчеләр бик күп, 10 мең кеше диярлек. Бу безнең өчен артык эш, артык чыгымнар. Изәргә дип килгәч түли башлыйлар, аннан соң судлар.
7,5 абонентның эше инде судта, аларның 38 миллион сум бурычын кайтарасы бар. Тик әлеге хәл газ өчен түләмәүчеләр белән генә шикләнми. Техобслуживание надо провести. Безгә техник хезмәт күрсәтергә кирәк, ә безнең газчылар фатирларга керә алмый. Бу бит шәхси иминлек кенә түгел, күршеләрнең тулаем йорт куркынычсызлыгы да. Генераль директор белән очрашу алдыннан Газпром җәмгыятенең магистраль газ трубаларының шәмәрдән җитештерү идарәсе бүлекчәсен күрсәттеләр. Бу газопроводның озынлыгы 4450 километр. Бу газопроводта 40 компрессорный станция безнеке кебек. Төп игътибар исә үсешкә бирелә. Әйтик, Зыя аша яңа газ үткәргеч сузу. Ул Идел аръягының 60 мең абонентын газ белән тәэмин итәчәк. Иннополис шәһәре төп кулланучыларның берсе булачак. Җәй уңышлы килсен дисәң, оюны өрәңге яфраклары белән бизәргә кирәк. Лениногорск районында Мордва халкының Балтай бәйрәме узды. Иң көчле һәм булдыклы егетләр арасыннан оюны сайлау йоласына 1 гасырдан артык. Урман хуҗасын бизәүнең үз аңлатмасы бар. Мондагы риваят буенча Балтай исемле бабай ою булып авыл буйлап йөргән. Ботаклардан түшәлгән тун куйрак, байрак булган саен яхшы. Ул мул тормышны аңлата. Балалар янына килеп, ел сайын үзенең урманда җыйган шикләүкләрен, җиләкләрен ашлата торган булган. Вот так вот наряжают медведи на праздники. Һәр гаиләдә иминлек булсын өчен аюны ботаклар белән бизиләр. Җәй мул уңыш алып килсен дип телиләр. Biz бәйрәмнәр темасын алып килгән яңалыкларны дәвам итәбез. Бүген төнлә Саба районының Мингәр Сабан туенда көрәш буенча дөнья чемпионын ачыкладылар. 10 үлчәм авырлыктагы иң көчле егетләрне билгеләү өчен 3 көн вакыт кирәк була. 42 илдән килгән көрәшчеләр үзләрен ничек күрсәтте? Руслан Хисмдинов белеп кайтты. Майдане фестиваля татарской культуры. Менә ул дөньяның 42 иленнән килгән иң көчле егетләр чемпион исемен алу өчен алар Мингәр болынында бил алыша. Всем отличного настроения. Бу Татарстанда уздырылган көрәш ярышының иң зурысы да 230 спортчы 3 көн дәвамында ярышты. Җомга, шимбә, якшәмбе финалга иң көчле 20-се генә барып җитә. Билалышыны 35 мең тамашачы күзәтә. Арада Рөстәм Миннеханов та бар. 60 килограмм үлчәмдә көрәш аеруча кызу бара. Теләче егете Фирзар Гыйниятуллин Әфганстанның иң көчле спортчысы Хаммаюн Хиджратны җиңмәкче. Монда секундлар очко саны диярсең, иң хәлиткеч мезгилдә кунак уңайсыз егылып башын авырттыра. Табиблар ярдәменнән соң гына яңадан келәмгә чыга ул. Тик баллар нәтиҗәсе буенча Татарстан спортчысы үстен. Яшларга бик каты эзләндек инде, сборлау үткәрдек. Җыйдык, сборный команда Россияны җыеп сборлау үткәрдек. Анда әйдәм бар, үзебездә шөгыльләндек. Кунак егете җиңелсә дә илемә күкрәк җыеп кайтам ди. Дәрәҗәле ярышларда катнашуыма мин бик шатмын. Татар мәдәнияты, гореф-гадәтләре белән таныша алдым. Большая просьба отойти на несколько метров от сцены. Көрәшне бик яратам, калдырмаска тырышам, әлдән ныклап карап торам. Үзебезнекеләр өчен әлбәттә җанатам. Тырышып әзерләнгәннәр, бик әйбәт көрәшәләр. Сабырларны имгәнүләр булмасын. Безгә инде бик каты көндәш булып тора. Төрекмән көрәшчеләре, Азәрбайҗан көрәшчеләре, Афганнанда бик кече көрәшчеләр килгән. Үзбәкстан көрәшчесе Хөснетдин Рузиев үз авырлыгында чемпион кала. Ютыш juda qiyin bo'ldi. Рақибларым әлбәттә өзгә ярыша көчле рақиблар иде. Мәйданчыкта көрәшчеләр икәү генә булса да, хөкемдарлар исә берничә һәм көрәш җиңүчесен ачыклау өчен төгәл 4 минут вакыт җитә. Баш батырны билгеләү өчен дә 4 минут вакыт кирәк булды. Россия! Абсолют батыр Яшелүзән районы егете Фирдус Зәйнуллин аны остазы 5 яшеннән әзерләй. Бу җиңүем беренче, менә мондый уровеньда чемпионат мирда беренче катнашам, һәм беренче җиңүем яладым. Фирдус кәттәкә һәм конверт башка җиңүчеләргә акчалата бүләк 10 медальнең 8-е Россиядә калды. Саба районыннан Руслан Хисмдинов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сез белән сау булашам, исән мин булыгыз. Весь июнь при покупке автомобиля в КанАвто на Мусина каска в подарок. Успейте обменять свой автомобиль с пробегом на новую «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. КанАвто, Мусина 37, 235, 35, 35. У вас заканчивается полис ОСАГО? Сделай расчет стоимости в Астроволге. Цены на полис автострахования вас приятно удивят. Теперь в Татарстане. Приглашаем агентов к сотрудничеству.
Болгарская исламская академия объявляет набор слушателей. В учебном заведении готовят магистрантов и докторантов по исламским наукам. Обучение ведется на арабском и русском языках. Направление обучения – исламское право, исламская мысль и вероучение. Подробности по телефону в Казани 590 34 98. По-летнему горячее предложение от автоцентра «Марка». Японский Datsun от 373 400 рублей. Звоните 4 пятерки 3 семерки. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Температура выше, а цены ниже. Не упусти свой шанс. Бери «Ладу» сейчас. «Лада Гранта», «Веста» и «X-Ray» по спеццене. Подробности в автоцентре «Парус» и на parus.lada.ru. 27 iyun Tinchurin teatrında premyera Tojiq İzzet əsəri boyunca qoyulğan Başmağım Jazz Musical-ına rəxim itigiz. Biletlarını teatr kassası həm rəsmi saytdan alırğa mümkün. Yaş çekləvi 12+. Мы понимаем, что самый выгодный вклад – это вклад в будущее наших детей. Оберегая детство сегодня, мы создаем свое завтра. Поэтому «Казань-Оргсинтез» непрерывно поддерживает семьи наших сотрудников, начиная с рождения ребенка и на протяжении его взросления. «Казань-Оргсинтез» с заботой о будущем. Автоцентр «Марка Nissan» на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Аквапарк Брионикс – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать рюкзаки на себе. Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене. Аквапарк Брионикс на Гафури 46. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Daniel Master яңа акция игълан итә. Бары тик июнь аенда шкаф купага заказ бирсәгез, комод бүләккә. Казан шәһәре Востан урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аз болытлы һава. Республикабызда һава шартлары уңай саклана. Кайбер районнарда бераз яңгыр явачак. Температура берничә градуска төшә. Төньяк чыгышта температура 21 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензеле-Мензелеевскида явым төшү ихтималы аз. Температура шулай ук 21 градуска кадәр. Циклон тәэсирендә алдагы көннәрдә явым төшүләр арта дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җилкен яктан талгын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары бераз үзгәрә, температура берничә градуска төшә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта көндезге сәгатьләрдә явым төшүләр юк диярлек. Кояшлы көнгә ышанып, кул чатырыңны онытма, ансыз калган кешегә нинди яңгыр яуса да начар ди халык әйтемнәрендә. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Биотек компаниясе төркеменең күзне саклау һәм яхшырту өчен булдырылган Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дөньяга җиңел кара. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак». Смотри на мир легко. Вкусные цены на квартиры в сданном и строящихся домах. Жилой комплекс «Грин» от ЮИТ. 5 минут от Агавы на проспекте Победы. Торопись, зеленее не будет. 233 03 03. Green Truck комплексы елга янында һәм Соф һавада урнашкан. Моннан Совет районында хокук саклау академиясе тукталышына кадәр ни бары 5 минут. Әзер йортның соңгы фатирлары һәм отышлы бәяләр. Юитка шалтыратыгыз. Телефон 233 03 03. Башкалабыз Казанда аз булытлы һава көтелә. Температура 23 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил.
Атмосфера басымы теркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 40%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Доктор Озка умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Озка килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз.